أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Аллаһ Тәгалә әйтә, әй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хак курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез, Аллаһ Тәгаләгә буйсынган хәлендә генә. Я әйюһен насу тақу раббакум аллази халакакум мин нафси вахидах ва халака минха zawjaha ва басса минкум риджалан катира ва ниса واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Рамазан ай җитә, Рамазан айга озак калмады. Халыкта шундый макол йөри, то есть пословица дип әйтәбез. Готовь сани летом дигән, ә телегу зимой дигән инде урысча әйтелә. Шуның өчен Рамазан ай әле якын, ерак әле дип әйтәсе түгел, сразу же Рамазан айга керешергә була Шабан аенда инде. Ягъни менә хәзер Шабан аена керештек дип әйтәбез. Шабан аенда була подготовка ясарга Рамазанга. То есть, мәсәлән, разминка дип әйтәбез. Ягъни без беләбез Рамазан айга керү белән кешегә сразу ураза тотарга буламы, изгелек кылыргамы җиңел булмый, аңар ияләнергә кирәк. Ә монда син Шабан аенда как бы разминка ясыйсың да, ә тегендә җылынган килеш кереп, и сразу күп итеп эшли аласың изгелекләр. Шабан айда, менә хәзер Шабан айда нинди изгелекләр эшләргә була? Ураза тотарга була. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Шабан аенда күп өлешен ураза тоткан дигән. Хоть көн саен тотсаң була, хоть көн аралаш тотсаң була, хоть дүшәмбе көн, пәнҗешәмбе көн ураза тотсаң була. Аннары айның тулы аенда тотсаң була, 13-е, 14-е, 15-е көннәр. Ягъни ураза тотуның подготовка уже менә хәзер башласаң була. Әмма ураз, Рамазанда ул ураза гына тоту түгел, аның э, ураза тоту галимнәр әйтәләр иң җиңеле дип. Уразада иң авыры телне тоту. Гайбәттән, сүгенүдән һәм башка начар нәрсәләрдән инде. Иң авыры галимнар әйтәләр телне тоту. Иң җиңеле ураза тоту. Ә безнең өчен ураза тоту авыр санала әле. Не то, что монда тел әле монда ураза тотулар безгә авыр әле. Ә чтобы авыр булмасын өчен, менә шул Шабан аенда керешеп уже ураза тотарга өйрәнергә кирәк. Ияләнергә кирәк. Ураза тотканда киңәш ителә Коръән укырга, зикр тасбихлар әйтергә, күбрәк намазлар укырга, күбрәк кешеләргә ярдәм итәргә. Менә уже Шабан аенда шушы эшләрне эшләсәң була. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ма халактул җинна вәл инса илля лиябудун." Мин кешеләр, җиннәрне һәм кешеләрне бар кылдым, миңа гыйбадәт гыйбадәт кылсыннар өчен генә, ди. Ни өчен без намаз укый, ни өчен ураза тотабыз? Чөнки Аллаһ безне бар кылды гыйбадәт өчен. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне бар кылды аңар гына гыйбадәт кылсыннар өчен генә. Алабыз нишләп монда Аллаһ Тәгалә әйтә җиннәрне һәм кешеләрне дип. Алабыз фәрештәләрне. Фәрештәләр алар полностью Аллаһка буйсына, полностью Аллаһка табыналар. Алабыз хайваннарны. Бөтен хайваннар Аллаһка буйсына, бөтен хайваннар Аллаһка тасбих әйтә, зикр әйтә, бөтенесе намазлар укый. Әмма без аны аңламыйбыз гына ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ничек ул Аллаһ Тәгалә намаз укый, без аңламыйбыз. Ничек ул тасбих әйтә, без аны аңламыйбыз. Бездән яшерелгән. Әмма алар бөтенесе тасбих әйтә, зикерләр әйтә. Безнең абзарда булган хайваннар, мәче буламы, эт буламы, карга буламы, бөтенесе Аллаһ Тәгаләгә зикер тасбихлар әйтә. Әмма ике заттан башка, җиннәрдән һәм кешеләрдән башка. Җиннәргә һәм кешеләргә Аллаһ Тәгалә бирде ихтияр. Әгәр дә син үзеңнең ихтиярың белән Аллаһка буйсынсаң, ул вакытта Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә иҗмахны. Әгәр дә буйсынмасаң, Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә тамукны. Әмма хайваннарга, бөҗәкләргә, бөтен планеталарга Аллаһ Тәгалә мондый мөмкинчелек бирмәде иҗмахка керергә. Ә безгә бирде. Аллаһка буйсындың, оҗмахка керәсең, буйсынмадың, тамакка керәсең. Әмма тауларда, күкләрдә, җирдә буламы, хайваннарда буламы, Аллаһ та аңар андый мөмкинчелек бирмәде. Хайваннарның җаннары кая китә дигәндә, кыямәт көнендә үлгәннән соң, үлгәннән соң без инде Аллаһ та безне терелтә. Дөнья беткәннән соң, аннары кыямәт көне безне бөтенебез чыгара. И бөтен хайваннарның да җаннарын чыгара. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, хайваннар да бер-берсеннән уч алачак ди. Мөгезсез сарык мөгезле сарыктан уч алачак ди. Чөнки бу дөньяда мөгезсез сарык мөгезле сарыкка сдача бирә алмады. Чөнки мөгезе юк. Ул аны обижать итте. Ә кыямәт көндә взаиморасчет була дигән. Если хайваннар белән шундый булгач, кешеләр белән тем более булачак дип килә инде. Менә Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирде үзебезнең ихлас күңел белән мәчеткә килеп намаз укып китәргә. Үзебезнең ихлас күңел белән Рамазан аенда ураза тотарга. Үзебезнең ихлас күңел белән хаҗга барырга, сәдаканы бирергә, үзебезнең күңел белән. Беркем дә безне мәҗбүрләми, без үзебез моны эшлибез. Аның өчен Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә әҗер савапларны теге дөньяда инде. Аннары Аллаһ Тәгалә безгә бу дөньяда бик күп нимәтләр бирә. Ва ин тагуду нимәталлахи ла тухсуха ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Нимәтләрен санасаң ди, син санап бетерә алмаячаксың ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Нимәтләр сәламәтлек нимәте бар. Күз, колак нимәте бар, аяк нимәте бар. Без шушы нимәтне кайчан аңлый башлыйбыз, кайчан шушы нимәтне югалтабыз? Без уйлыйбыз, күз күрергә тиеш, ни колак ишетергә тиеш, аяк йөрергә тиеш, кул тотарга тиеш. Бер вакыт күз күрмәсә, аяклар йөрмәсә, күрәбез, бик җайсыз икән дөньяда яшәргә. Ә бит шушы нимәтләрне безгә Аллаһ Тәгалә бирде. И шушы шөкер йөзеннән Аллаһ Тәгалә безгә куша, үзебезнең ихтияр белән намазга басарга, ураза тотарга, үзебезнең ихлас күңел белән рәхмәт йөзеннән. Неужели Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтеп булмый? Конечно, була. Когда Аллаһ Тәгалә безгә шул хәтле күп нимәтләр бирә һәм биреп тә тора. Кемдер әйтмешли, менә мин ураза тотсам, намаз укысам, миңа нәрсә була дип. Намаз укысан, ураза тотсан, син үзеңә файда китерәсен, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Син Аллаһка рәхмәт әйтәсен. Рәхмәт әйткән саен Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Ва из тәәззән раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум. Әгәр дә Раббыгызга шөкер итсәгез, ди, рәхмәт әйтсәгез, ди, нимәтләрне өстим, ди. Чын күңелдән намазга бассаң, ураза тота башласаң, Аллаһ та нимәтләрне уже дөньяда ук бирә башлый. Нимәтләр бу теге бәла казалар дигән сүз түгел, то есть бәла казалар килми дигән сүз түгел. Мәсәлән, нимәтләр нинди баракка килә? Намазга бассак, уразага бассак, галимнар әйтәләр, күңел тынычлыгы баракка килә ди. Күңел тынычлыгы берничек тә аны сатып алып булмый, бер кайда алып бармый, врач та бирә алмый, аптекта да бирмиләр, аны Аллаһ кына бирүче. Ә Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, күңелгә тынычлык табылмасагыз, ди, мине искә төшерегез, ди. Ә ул как раз намазда, ул как раз ураза тотканда. И без шуның белән Аллаһка шөкер итәбез. Шөкер иткәч, нимәтләрне Аллаһ Тәгалә син күңел тынычлыгын барка китерә. Әгәр дә күңел тынычлыгы таба алмасак, димәк, үзебездә проблема икән. Намазны укыйбыз, күңел тынычлыгы юк, димәк, намазның эчтәлеге бик түбән дәрәҗәдә. Намаз укыйбыз, ә үзебез сүгенәбез, димәк, намазның дәрәҗәсе бик түбән дәрәҗәдә. Юсуф хәзрәт Дәүләтшин бер вагызда сөйли, әгәр дә кеше ди, намаз укый икән ди, но гөнаһ кыла икән. Хәмер эчә икән или зина кыла икән. Мин ышанмыйм инде шул намаз укый ди. Ул просто тыштан гына күрсәтә намаз укуын, ә эчтәлеге бар бит әле аның. Эчтәлеге син бит Аллаһ белән сөйләшәсең. Аның мәгънәсе намазның Аллаһ белән сөйләшү. Рамазан ураза, Рамазанда ураза тотуның мәгънәсе Аллаһ ризалыгы өчен уразаны тоту. Сәламәтлек өчен түгел. Да, бүгенге көндә күп галимнәр исбатлыйлар, даже дөньяви галимнәр, диндәге булмаган галимнәр исбатлыйлар. Что ураза тотуның файдасы сәламәтлеккә бик күп файда китерә дип әйтәләр. Галимнар уразаның өч файдасын тапканнар. Беренчесе рухи файда, икенчесе иҗтимагый файда, өченчесе сәламәтлеккә файда. Рухи файда галимнар әйтәләр, сабырлык тәрбияләнә дип. Мәсәлән, баланы 7 яшьтән 10 яшькә хәтле ураза тотарга өйрәтәсең. 7 яшьтә ул, мәсәлән, мәгънәви рәвештә. Обедка хәтле, мәсәлән, тотып карасын дип, просто өйрәтәсең инде. 8 яшьтә, мәсәлән, атнага бер тоттырырга мөмкин. 9 яшьтә уже күбрәк, 10 яшьтә уже полностью ураза тоттырырга мөмкин. И әкрен-әкрен шулай уразага өйрәтәсең. И бала сабырлыкка өйрәнә башлый. Әзрәк ашаудан тыелырга, эчүдән тыелырга, шәһвәтне тыярга өйрәнә башлый. Аннары галимнар әйтәләр, җәмгыятькә файда. Рамазан айда ураза тотканда, беләбез, бик бәрәкәтле ай. Көн саен монда таравихка җыелабыз. Почти көн саен монда ифтар әзерлиләр. Узган елны караганым 21 ифтар булган икән. 21 ифтар ул әз түгел. Если бер ифтарны 10 мең дип алсан, әле ул иң кименнән, ул 10 кименнән алсан, 210 мең халыктан җыелган акча дигән сүз бу. Димәк, халыкта акча бар, димәк, ул Аллаһ ризалыгы өчен шушы акчаны э, сарыф итәргә риза икән, әлхәмдүлилләһ. Бу тоже зур әйбер күрсәтә. Бу җәмгыятькә күп файда китерә. Монда вагазлар сөйләнә, монда иман ныгый, монда тәкъвалык ныгый, Монда бер-беребезгә мәхәббәт арта. Бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен ярата башлыйбыз, кайгыра башлыйбыз. Аннары бай да ураза тота, мескен дә ураза тота. Бай мескеннең хәлен аңлап бетерми, потому что аның ач булганы юк. Әйтәләр бит, э, сытый голодного не поймет дигән инде. Ә монда мәҗбүри ураза тоту. Баймы син, мескенме син, бөтен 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 мөселманнар ураза тота. И бай кешесе мескеннең хәленә керә ала, керә, керә дә һәм карале ач тору бик җиңел түгел икән дип үзенә нәтиҗә ясый. И шуның белән мескен факирларга күбрәк сәдака бирә башлый, ярдәм итә башлый. Менә аның ураза тотуның файдасы. Өченчесе файда сәламәтлеккә файда. Үземнән беләм, мәсәлән, үземнән беләм. 2 ел ел элек больниста яткан идем, поджелудоч, поджелудочный белән инде. Диета кирәк дигәннәр, голод, холод и покой, мәсәлән. Алар бернинди дару юк, только шулай. Ну, диета карап, итеп карадым, бик тотылып булмый, чөнки нәфс, нәфес бар, моңа тартыласың, тегене ашыйсы килә. Аннары тоттым да сорадым, мәсәлән. Врачтан сорадым, аннары дини кешедән сорадым инде, гыйлемле кешедән, хәзрәттән инде. Мәсәлән, мин ураза тотсам, врачтан беренче сорадым. Ураза тотарга буламы дип, шуның белән дәваларга аш казанны инде. Була диде. Просто сәхәрдә әз генә ашыйсың, и ифтарда да әз генә ашыйсың. Ашыйсың теге высококалорийный пища түгел, итме нәрсәме, только каша һәм башка шундый нәрсәләр генә ди. Аннары дини кешедән сорадым, мәсәлән. Буламы ди, була ди, ниятне кылырга кирәк только Аллаһ ризалыгы өчен, сәламәтлек өчен түгел. Шулай итеп, бер-ике атна тоттым, әлхәмдүлилләһ, сәламәтлек килде, Аллаһ та сәламәтлек бирде, әлхәмдүлилләһ. Менә ураза тотып та сәламәтлек килергә мөмкин икән. Но без ураза тотып сәламәтлек өчен ураза тотмыйбыз. Без аны тотабыз Аллаһ ризалыгы өчен. Ә аннары гына Аллаһ Тәгалә бирә аңар сәламәтлек иншаллаһ. Аннары Рамазан аенда бигрәк тә вообще башка көннәрдә и Рамазан аенда вакытның кадерен белергә кирәк. Рамазан аенда бигрәк тә вакыт бик кадерле. Бик кадерле. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, "Ихтам хамсин кабла хамсин." Биш нәрсәнең кадерен бел, биш әйбер килгәнчә хәтле ди. Хәятәкә кабла маутик. Үзенең тормышының кадерен бел, үлем килгәнчә хәтле ди. Васыйхатика васыйхатика кабла сакамик. Үзенең сәламәтлегенең кадерен бел, чир килгәнче хәтле ди. Ва фарагака кабла шугълик. Үзенең буш вакытының кадерен бел, шөгыль килгәнче хәтле. Ва шабабака кабла харамик. Үзенең яшьлегеңне кадерен бел, картлык килгәнче хәтле. Ва гыйнайка кабла факрик. Үзенең бай вакытының кадерен бел, факирлек килгәнче хәтле. Ничек кадерен бел дигән сүз. Тормышының кадерен бел, үлем килгәнче хәтле. Ягъни, мәсәлән, син, мәсәлән, үлем түшәгендә ятасың икән. Сәламәтлек юк уже, уже картлык җитте. Үлергә җыенасың. Но әле син үлмәдең, җаның тәнендә. Син әле намазларны укый аласың, хотя бы ятып булса да. Син әле зикр тасбих әйтә аласың. Менә шушы вакытны әрәм итмә дигән телефонда утырып, телевизорда утырып, күбрәк Аллаһ Тәгаләне зикр ит. Күбрәк лә илаһ иллаллаһ дип әйт. Күбрәк намазлар укып кал, үлгәч, моны эшли алмыйсың. Үзеңнең сәламәтлегең кадерен бел, чир килгәнче хәтле. Сәламәт вакытта без йөри алабыз, басып намаз укый алабыз, мәчеткә килә алабыз. Мәчеткә килгән өчен һәр адым бер савап, һәр адым саен гөнаһ кичерелә. Менә күп күп мисал эшли алабыз. Ә сәламәтлек киткәч, аяклары йөрми башлагач, без мондый савапны эшли алмыйбыз инде. Безнең кулдан чыкканда дигән сүз. Шуның өчен пока син сәламәт икән, кил мәчеткә, җәмәгать намазларда катнаш, мәчетләр, мәчеткә килеп намазлар укып кит. А то чирли башласан, алай аны эшли алмыйсың инде. Үзеңне буш вакытыңны кадерен бел шөгыль килгәнче хәтле. Кай вакытны төнгә намазга барасың, кай вакытны иртәнге намазга барасың, кай карыйсың, кемдер төне буе как будто телевизор караган кебек. Телевизорда эшләп тора, мәсәлән. Но Аллаһ Тәгалә безгә вакыт бирде, вакыт кире кайтарып булмый. Да, может, син анда хоккей да карыйсың, футбол да карыйсың, ул, ул харам, харам түгел, ул хәләл, ул ярый. Но син 2 сәгать буе карадың, 22 кеше бер туп артына чабып йөри. Ну, карадың, карадың, но ә нинди файда алдың? Теге дөньяга савап эшләдемме? Бу дөнья өчен файда китердемме? Юк. Кемдер телефонда яшьләр күбрәк утыра инде. Күпме вакыт үтә-үтә, ә вакыт үтеп китте, кире кайтарып булмый. Бигрәк тә Рамазан айда вакыт кадерле. Үзеңнең яшьлегеңнең кадерен бел, картайганчы хәтле ди. Яшь вакытта синең зиһен дә яхшы, память тә яхшы, синең сәламәтлек тә бар. Син мәдрәсәдә укый аласың, мәчеттә укый аласың. Синең догалар бик яхшы керә, картайгач уже алай керми. Пожалуйста, моны эшли аласың. Куллан шушы вакыт, вакытны Аллаһ юлында. Ва гыйнәкә кабла факрик. Бай вакытының кадерен бел, факирлек килгәнче хәтле. Син бай икән, син мәчет сала аласың. Син юллар төзи аласың Аллаһ ризалыгы өчен. Ә как кризис булды, мәсәлән, банкротка әйләндең, акча китте кулдан, все, син мәчет тә сала алмыйсың, бернәрсә эшли алмыйсың. Шуның өчен менә Рамазан айда савап арта бик күп мәртәбәгә. Хәтта 70 мәртәбәгә дә күбрәк арта дип килә. Киңәш ителә Рамазан айда таравих намазына йөрергә. Киңәш ителә Рамазан айда Коръән укырга. Хотя бы бер җуз укып барырга, бер җуз инде 30-дан бер өлеше Коръәннең. Арабча укый белмәсәң дә, хотя бы аны тәфсирен, теге мәгънәсен укы, переводны укы, мәсәлән. Рамазан айда башка кешеләргә ярдәм итә аласың. Рамазан айда син ифтар үткәрә аласың. Ифтар үткәргән өчен сиңа савап була, ураза тотучыдан савабы сиңа языла. Но шуны анара кирәк бар ифтар кылдырту, бар ашату. Моны ике мәгънә. Мәсәлән, кемдер чакыра ашатырга өйгә. Но, мәсәлән, ифтар кылдырту. Ә монда, мәсәлән, без финик авыз ачабыз икән, синең финик белән ачтыкмы или башка кеше беләнме? Синең финик белән ачсаң, савабы сиңа языла. Ә сиңа языла савабы ашаткан өчен. Шуның өчен ике савап та телибез икән аларга. Мәчеткә килеп финик та бир, мәсәлән, шуны авыз ачабыз. И тегендә дә ашат, ике төрле савапны алырсың, иншалла. 30 кеше авыз ачкан, 30 кеше авыз ача икән синең финик белән, 30 кешенең уразасы сиңа савап булып бара. Һәм беркемнәр кимеми дигән инде. Рамазан айда син дингә өнди аласың, мәчеткә кешеләрне өнди аласың, вагазларга өнди аласың, монда кил дип. Бигрәк тә ифтар үткәргәндә туганнарны күбрәк җыярга кирәк, который мәчеткә йөрми. Килсеннәр монда, вагазларны ишетсеннәр, белсеннәр. Бик күркәм була сезгә, аның өчен савабы булыр иншаллаһ. Субханак Аллаһ бихамдик, әшһәду ә ла илаһ астагфирука ва атубу илейк. Вассаламу إن الله ملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين. من أهل السماوات ولا أهل الأراضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين وأمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم أكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.